Ушы көндәрдә Айык авыл бәйгеһендә катнашкан Үрге Мөрсәлә авылына Күмертау калаһының Һаулык үҙәгенән һәм Морак үҙәк дәваханаһынан килгән бер төркем табиптар авыл халкын кабул иттеләр. Бөтәһе был көндә 40-тан ашу кеше үз һаулыгын тикшерү форсатына иреште. Үҙәк дәваханага һәр вакыт барып күренеп булмай. Врачлар үзләре безгә килгәс яхшы булды әле ти урындагылар. Килгәннәренә рәхмәт, бездә һанга һугып, алар килгәс килмәй кайда ул күренәбез инде монда вакытта. Моракка йөрү кыен бит безгә хәзер ул кешеләргә. Рәхмәт, шул кадәр тәрбияләп, ул собраниялар үткәрәләр, ул байрамнар үткәрәләр, куанышып кайтабыз инде килеп. Бездә төшереп алганга рәхмәт, безгә дисен. Йөргәнегезгә рәхмәт. Рәхмәт яуһын, зур итеп, исән һау булыгыз, исән һау яшәгез. Рәхмәт яуһын, менә бездә төшереп итеп алгастыр. Лис балаларның исемнәрендә әйтеп, аны бер еллар яздырып ниттек артистлар куйдылар, шул хәтле әйбәт булды. Шулай ук Һаулык көне нигезендә авыл халкы Башкорт дәүләт медицина университетының микробиология кафедраһы мөдире, медицина фәннәре докторы, профессор Марсель Тойгунов менән осрашты. Айык авыл распоряжениеһенә тормышка ашырып, бүгенге көндә республика кимәлендә конкурс дәвам итә. Күгәрсен районының Үрге Мөрсәләй дигән авыл был муниципаль кимәлдә еңеп сыкты. Шуңа күрә бүгенге көндә был авылда менә без Һаулык һаклау министрлыгы менән берлектә медицинский автопоезд дип әйтәбез инде. Шул автопоезд менән халыкка ярдәм итү нияте менән ошо авылга килдек инде. Бүгенге көндә монда район үҙәгенән 2 специалист халыкты карай, анализлар бирәләр, флюорография үтәргә була. Күмертаудан килгән теге Һаулык үҙәгенән һәм дә был распоряжениегә карата күренеш халыкты һаулыктыру һәм дә айык тормышка әйдәү нияте менән эшләнгән эш. Әгәр дә менә ошо мероприятиеларда калган авыл халкы күреп, мин уйлайм инде киләһе елда ла ошо конкурста күмәгрәк авылдар катнашыр дип. Ни өчен дип әйткәндә, бундай менә теге медицина ярдәме күрһәтү районның ошо Мөрсәләй авылына гына кагыла инде. Шуңа күрә менә без Корылтай исеменнән ошо авылдарга йөрибез. Бұл ауылдарда студенттар, медицина колледжларының студенттары келіп лекциялар оқый, специалисттар лекциялар оқый, айык тормыш турасында. Шуңа күрә менә бұл күренеш безнең республикала быелгы елда яңы хулыш менән үтеп китте бит инде. 20 мартка хәтлем ошо конкурста катнашкан авылларның республика кимәлендә еңүчеләрен билдәләйбез инде. Шуңа күрә менә Мөрсәләй авылына тоже без ошо конкурста еңеп чыгуды теләйбез, күмәкләшеп, катнашып һәм дә калган күрше авылларга, күрше районнарга үрнәк булып торган дип.